Хәерле кич, сез Яңалыклар чыгарылышын карыйсыз. Студиядә Алинә Хисматуллина. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татфондбанк һәм Интехбанкта яткан акчалар яначакмы? Эшмәкәрләргә нишләргә? Бүген кризиска каршы штабының ашыгыч җыелышы узды. Ни өчен Татарстанда балалар бакчалары кыйбатка төшә? Путинга барып җитмәгән сорауга Чаллы башкарма комитетында җавап бирделәр. Безнекләр янә беренче. Чаллыда синхрон йөзү буенча ярышлар узды. Интехбанкка да чират җитте. Бүген Үзәк банк боерыгы белән аның эшчәнлегенә дә мораторий кертелде. Алты айга вакытлы администрация билгеләнде. Бүген Чаллыда шуның буенча кризиска каршы штабының ашыгыч утырышы узды. 200 дән артык эшмәкәр җыелды. Беренче чиратта аларның эшчеләренә хезмәт хакларын вакытында түли алмавы, салым буенча бурычлы булып калу мәсьәләләре борчый. Бүген эшмәкәрләр бизнес-омбудсмен Тимур Ногманов һәм шәһәр хакиме Наил Мәһдиев белән күрештеләр. Тулырак алдагы сюжетта. Кайбер эшмәкәрләрнең Татфондбанк исәбендә өч миллион сумнан артык акчасы калган. Хәзерге вакытта эшчеләргә хезмәт хакы түләргә акча кирәк. Шуңа заказларны алдан түләп кую шарты белән кабул итәбез, дип сөйли банк ябылудан зыян күргән эшмәкәр. Башка банкта исәп ачтырганнар, әмма ул акчалар анда салым агентлары аша күчә, шуңа күрә акчалар эшчеләргә барып җитә алмаска да мөмкин. Нас налоговая предупреждает, что если у вас что-то появится на Альфа, мы сразу это блокируем в счет как бы вот, ну, налогов, условно говоря. Понимаете? Дайте нам, вы можете предоставить нам налоговые каникулы? Салым идарәсе хезмәткәрләре канун нигезендә эшлибез дип белдерәләр. Мондый салым каникуллары турында илнең төп канунында берни дә язылмаган. Отсрочка возможна в случае, если возникает угроза. Она определена, а не в случае, в случае там уже другие случаи возникают. Икътисад министрлыгы эшчеләргә яңа елга кадәр хезмәт хакы бирү өчен кредит алырга тәкъдим итә. Эшмәкәрлекне яклау фонды аша елына ун процентлы кредит килешүе төзегез дип белдерәләр. Дөрес, кредит күләме 300 мең сумнан артмаска тиеш. Бу сорау буенча кайнар линиягә шалтыратырга була. После Нового года у нас будет программа в районе трех миллионов по 5% годовых по для пополнения оборотных средств. Это, я думаю, числа 9 уже заработает. Республика прокуроры шуны искәртә, салым түләмәү, Татфондбанк һәм Интехбанк клиентларына хезмәт хакын тоткарлау, барысы да катгый рәвештә канун тәртибендә тикшереләчәк. Шул ук вакытта килеп туган вәзгыять тә исәпкә алына. Естественно, прокуратура не в безвоздушном пространстве живет, а живет здесь же, в этом же городе. И мы это в том числе можем учитывать и как форс-мажорные обстоятельства. Что вы, ну это на самом деле так, вы же заработная плата не должна быть выплачена умышленно. Ну а здесь у вас непреодолимая сила, что уж тут. Эшмәкәрләрнең күбесе акча күчерү эшләре белән бәйле операцияләрне мораторий кертелгәнче үк эшләп калырга өлгергән. Акчалар алынган, ә контрагентларга барып җитмәгән. Хәзер исә эшмәкәрләргә банк вәкилләре гариза язып акчаларын кире расчет исәбенә күчерергә куша. Тик белгечләр моны эшләмәскә киңәш итә. Вы деньги снимете с корсчета, на свой счет переведете, будете отвечать вы персонально. Деньги ваши погибли, банк ушел в сторону. Это уловка. Вы на эти вещи внимательно рассмотрите. Я прошу адвокаты, вы посмотрите, делайте консультацию. Әлеге банкларда вакытлы администрация эшли, күзәтү органнары аның эшчәнлегенә кысыла алмый. Шуңа күрә күп сораулар ачык кала. Хәзерге вакытта иң мөһим мәсьәлә, Татарстанда эшмәкәрлекне саклап калу. По большому счету нам всем ждать нужно. Но в это, в это ожидании надо выжить. Вы все понимаете, то, что деньги, которые сейчас находятся в Татфондбанке, в Интехбанке, они, мы не можем говорить, что они пропали. То есть будут эти деньги вам доступны или нет, мы узнаем только после того, как Временная администрация завершит свой первый этап работы. Республикада банкларның ябылуы белән бәйле гадәттән тыш хәлдән зыян күргән эшмәкәрләр өчен кайнар линия эшли. 26 декабрьдә Татфондбанк кертемчеләренә башка банклар аша акчаларын кайтара башлаячаклар. Хәзерге вакытта башка финанс эшләре буенча идарәләр белән сөйләшүләр бара. Райнур Әгъләметдинов, Гүзәл Шиһапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Банкларның банкротка чыгуы турында сүз бүген Владимир Путин белән узган матбугат конференциясендә дә күтәрелде. Журналистлар билгеләвенчә, банкның лицензиясен алган очракта физик затлар иминиятләштергән 1 миллион 400 мең сум акчаларын ала, ә юридик затлар банкрот дәрәҗәсенә төшә. Чөнки аларга акчаларын иң соңгы чиратта гына бирәләр. Президент илдә финанс системасын торгызу эшләре алып бара, Үзәк банкның төп эшчәнлеге кертемчеләр мәнфәгатьләрен кайгырту дип белдерде. Шәһәрдәшебез Карина Шайдуллина да президентка сорау юллады. Аны республикада балалар бакчасы өчен түләүләрнең югары булуы борчый. Ике көн эчендә аның өчен 41 мең тавыш бирелде, 11 мең кеше комментарий калдырды. Бүген Карина Шайдуллинаның соравы беренче урында иде. Әмма бу сорауга тавыш бирүчеләр җавап ишетмәде. Без моңа җавапны үзебезнең шәһәрдә эзләдек. Каринаның соравы интернетта шундук тарала. Башта шәһәрдәшләр, аннары барлык республика халкы хатларны бер-берсенә смс ярдәмендә тарата башлый. Карина ике бала анасы, һәр сабые өчен балалар бакчасына 3000 сумнан артык акча түли. Яңа елдан түләү тагын 8 процентка артачак. Очень много родителей, кто возмущается, сколько ВКонтакте, в соцсети поддерживали, сколько репостов, сколько отправлено сообщений, я не знаю, сколько надо было так отправить, чтобы с 3100 места подняться сразу на первое. Уж надеемся, и мы все надеемся, родители Республики Татарстан, что все-таки нас услышат и будут какие-то действия. Күп тавыш җыйган сорауга Владимир Путин матбугат конференциясендә җавап бирергә тиеш, әмма бүген ул яңгырамады. Без җирле җитәкчеләрдән җавап алдык. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары түләүнең зур булуы белән килешә, әмма компенсацияләр белән бу сумма кими, ди. Мисал өчен, шәһәрдә 380 сум гына түләүче күп балалы гаиләләр дә бар. Кто-то говорит, и 5 тысяч платим, и 3 тысячи платим, 3,5 тысячи платим. Я в связи с компенсацией все это перечислил. То есть самая большая цифра здесь с одним ребенком 2629 рублей, если на одного члена приходится от 15 до 20 тысяч рублей. Но если доход семьи уже выше 20, то компенсации не полагается. Бала бакчага бармаса да түләргә туры килә, ди шәһәрдәшләр. Бары тик туклану өчен генә акчаларны яңадан исәплиләр. Ну, когда ребенок находится дома, из 25 детей 24 еще остаются в детском саду. Этим 24 оказываются эти услуги, то есть мы нянечки платим в это время. Мы не можем же зарплату урезать только из-за того, что ребенок перестал ходить. Значит, постельное белье меняется, там, что еще? Заработная плата всем техническим работникам оплачивается. Да, всем техническим работникам оплачивается. Владимир Путинга бу сорау барып ирешмәде, әмма җавап булыр дип өметләнә Карина Шәйдуллина. Халык күпләп тавыш биргән сораулар болай гына калырга тиеш түгел дип саный ул. Гүзәл Шиһапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгеннән ЮХИДИ инспекторлары көчәйтелгән режимда эшли башлый. Бу яңа ел каникуллары тәмамланганчы дәвам итәчәк. 31 декабрь, 1, 7, 13 гыйнвар көннәре аеруча да авыр булачак, ди белгечләр. Бу көннәрдә бәйрәм чаралары уздырылу сәбәпле, Хәсән Туфан проспекты буенча Тынычлык проспектыннан Сөембикәгә кадәр булган участок ябылачак. 31 декабрьдә бәйрәм салюты яңгырагач, автомобильләр өчен хәрәкәт итү яңартылачак. Яңа елга кадәр бер атна вакыт калып баруга да карамасан, могҗизалар башланды инде. Бүген Кыш бабай 13 яшьлек Кириллны бүләкләр белән сөендерде. Малайда церебраль паралич. Кыш бабай Кирилл Красуцкий янына буш кул белән килми. 6 сыйныфта укучы малайны бүләк көтә. Здравствуйте. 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 Кирилл церебраль паралич белән авырый, шуңа да карамасын, актив тормыш рәвеше алып бара. Мәктәптә театр түгәрәгенә йөри. Ел дәвамында ул планшет турында хыялланган. Максатына ирешкән. Хәзер ул театраль әсәрләрен сценарийларын интернеттан эзләп таба ала. Я верю в Деда Мороза, но для меня это был сюрприз. Я не знал, что ко мне сегодня придет Дед Мороз. Это был очень большой сюрприз. Красуцкийлар гаиләсе Чаллы икмәге компанияләр берлеге тарафыннан оештырылган Теләкләр чынга аша хәйрия акциясендә катнаша. Кыш бабайга 31 декабрьгә кадәр тагын 600 дән артык баланы котлап өлгерергә кирәк. Посмотрите, какая радость для него. Он вот он, он просто в изумлении был. Открывает дверь, а там Дед Мороз. А он об этом не знал совсем. Нет, очень нужно. Нашим детям вот не нужно каких-то грандиозных больших подарков, но нужно внимание. Просто что про них помнят. И неважно, даже если это будет небольшой сувенир, это будет ему все равно приятно, он будет этому рад. Чаллы икмәге компанияләр берлеге шәһәрдәшләрнең иң изге теләкләрен чынга ашыра. Дүрт ел дәвамында 4 меңнән артык бала могҗизага ышанды. Быел хәйрия акциясе Асылташ социаль приютында Яңа ел концерты белән тәмамланачак. Чаллы икмәге кибетләре каршында интерактив мәйданчыклар оештырылачак. Барлык балаларга да Кыш бабай тәмле күчтәнәчләр таратачак. Гүзәл Шиһапова, Ксения Антонова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ә декабрь Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган ае, аның хөрмәтенә ай дәвамында шәһәр мәчетләрендә, мөселман уку йортларында күп чаралар узды. Ә иртәгә 24 декабрьдә концертлар залында Мәүлид аена багышланган зур шәһәркүләм бәйрәм булачак. Программада вәгазьләр, мөнәҗәтләр, Ильяс Халиковның Минбәр дини театры чыгышы. Аклыкка илтсен юллар дип исемләнгән әлеге зур театральләштерелгән тамаша кичке сәгать алтыда башлана. Керү ирекле. Инде бу чарага без бөтен шәһәрдәшләребезне чакырабыз, чөнки шәһәребездә беренче мәртәбә. Һәм инде монда, әлбәттә, безнең мөфтиебез киләчәк Камил хәзрәт, һәм инде шулай ук шәһәр мэрын да бу чарага без чакырдык. Әлхәмдүлилләһ, монда инде балаларның да чыгышы булачак, аннан соң инде вәгазь булачак һәм инде театральләштерен сәхнә булачак, иншаллаһ, шушы динебезне кабул итүгә, пәйгамбәребезнең тормышы белән бәйләнгән инде күренешләр күренәчәк, иншаллаһ. Синхрон йөзү Чаллы өчен үз спорт төрләребезнең берсенә әйләнеп бара. Бу атнада Дельфин спорт мәктәбендә синхрон йөзү буенча республика беренчелеге узды. Ярышка Татарстаннан гына түгел, төньяк төбәкләрдән дә спортчылар килгән иде. Безнең журналистлар йөзүнең иң күңелле төрен, комбинацияле синхронны карап кайттылар. Кызларның күзләреннән дулкынланулары сизелеп тора. Биш минут дәвамында аларга күнегүләрен бернинди хатасыз башкарып чыгарга кирәк. Йөзүче кызларга әле 12 яшь тә тулмаган. Алар инде дәрәҗәле спортчылар кебек тырышырга әзерләр. Йөзү техникасын һәрьяклап хөкемдарлар күзәтә. Бер хата бөтен чыгышны бозарга мөмкин. Мәсәлән, кызларның берәрсе аяк очы белән бассейнның төбенә тиеп алса, командага бер балл штраф языла. Ну, так как это синхронное плавание, то, конечно. Синхрон йөзү булгач, тигез йөзсәләр генә чыгыш матур чыга. Балаларның аяк очлары сузылган булырга тиеш. Катнашучыларның яше никадәр зуррак, хөкемдарлар йөзү техникасына, су астындагы күнегүләрнең вакытына, бассейн буйлап хәрәкәт итүләргә шулкадәр ныграк игътибар итә. Татарстанда синхрон йөзү буенча ачык бәйгеләр уздыру гореф-гадәткә кереп бара. Быел монда Чаллы, Казаннан гына түгел, шулай ук Екатеринбург, Ханты-Мансийск шәһәрләреннән дә кызлар катнашты. На сегодняшний день. Чаллыда синхрон бию күптәннән үсеш алып килә. Шуңа да бу төр ярышлар нәкъ менә монда уза да инде. Менә безнең Чаллы кызларының чыгышлары да башланды. Аларның инде уңышлары да шактый. Дельфин спорт мәктәбенең синхрон йөзү командасы Идел буе төбәге җиңүчесе. Мы всегда старались, очень много работали. Мы ждем только одну победу и все, больше ничего не ждем. Күпчелек командалар үз чыгышларына иҗади якын килергә омтылды. Остазлары әлеге чыгышларга билгеле бер тема юнәлешендә һәм мәгънә салып әзерләргә тырышкан. Моңа чакырылган кунаклардан Россия Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова да игътибар итте. Есть возможность э, проявить себя и показать. Спортчыларга монда үз сәләтләрен күрсәтү мөмкинлеге бирелә. Командалар бик матур, күпчелек остазларның милли җырлар, милли көйләр файдалануы бик яхшы тәэсирләр калдырды. Һәр ярышның үз җиңүчеләре була. Спортчыларны төрле номинацияләр буенча бүләкләделәр. Кызларга медальләр, грамоталар тапшырылды. Безнең Чаллы кызларының борчулары юкка булган. Беренче урынны аларга тапшырдылар. Спорт мәктәбе директоры кызларны шәхсән үзе бүләкләде. Райнур Әгъләметдинов, Ксения Антонова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бу узып баручы атнаның соңгы яңалыгы иде. Мин Алинә Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп саубуллашам. Исән-имин булыгыз.